أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله سبحانه وتعالى Шул ук хәдис Кодси дип аталган Аллаһ Тәгаләнең сүзе булган, үзенең сүзе булган, Коръән аятенә кермәгән, ләкин Мөхәммәд саллаллаһу алейһи безгә сөйләп калдырган шушы Кодси хәдистә безгә мөрәҗәгать итеп, Аләл гакли ән якуна ләһу сәләсу сәгатин ди. Акыллы кешенең көне буенча көне өчкә бүленгән булырга тиеш. Акыллы кеше булса, көнен өчкә бүлсен ди. Сәгатун юнаҗи фиһа раббаху. Ягъни бер көннең бер өлешендә, бер билгеләнгән сәгатьләрдә Аллаһ Тәгаләгә мөнәҗәт кыла, ягъни догалар кыла, Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кыла, Аллаһ Субхана Тәгаләгә кушканын үти. Дини шушы гыйбадәтләрен, зикерләрен, тәсбихларын, догаларын. Ва сәгатун юхасибу фиһа нәфсәһу. Һәм көннең бер өлешендә үзенең эшләгән эшләре турында, үзенең кылган гамәлләре турында Аллаһ Тәгаләнең каршында шушы үзенең нәфсен хисап кыла. Ягъни Аллаһ Тәгалә каршында шушы муракаба кыла дип әйтәләр инде. Аллаһ Тәгаләгә якынаер өчен моны ник эшләдем, ник моны Аллаһка шөкер, монысын эшли алдым, монысын тегеләй, монысы харам иде, монысы хәләл иде дип шушылай. Вә сәгатун яхлу фиһа мәтгамихи вә машрабихи. Һәм көннең бер өлешендә ул үзенең ашарлык, эчерлек булган ризыгын эстәргә тиеш. Ягъни акыллы кешенең ди. Бер өлешендә Аллаһ Субхана Тәгаләнең гыйбадәте. Бер өлешендә үзеңне хисаплау, үзеңне тәрбияләү. Бер өлешендә дөньяңны алып бару. Әй, дөнья, ди Аллаһ Субхана Тәгалә икенче бер хәдис, шушы кодси хәдистә, я дөнья. Ихдим мән хадамани. Миңа хезмәт иткән кешегә, Аллаһ Тәгаләгә хезмәт күрсәткән кешегә хезмәт күрсәт, ди. Вәстәхдим, һәм шулай ук үзеңә хезмәт иттер, мән ихдәмәк. Ягъни сиңа хезмәт кылган, синең артыңнан йөгереп йөргән кешегә үзеңә буйсындыр, үзеңә хезмәт кылдыр ди. Безнең шушы мәсьәләгә, шушы хәдисне караганда, Аллаһ Субхана Тәгалә галәл гакили, акыллы булсаң, белеп тор. Шушы өч мәсьәләне исеңдә тот. Чөнки ике нәрсәне Аллаһ Тәгалә бер юлы китерми. Ләм якун хауфайни ва ләм якун әмнәйни ди Аллаһ Тәгалә каршында. Ике төр ике курку да булмый, ике төрле иминлек тә булмый. Бу дөньяда син курыксаң Аллаһ Тәгаләдән кыямәт мәйданында имин буласың. Бу дөньяда син дөнья белән имин булсаң, кыямәт мәйданында куркып торачаксың ди. Шуңа күрә акыллы бул. Акыллы булып, бу дөньяда үзеңне тәрбиялә, үзеңне кара. Чөнки күп вакытта безнең шундый хәлгә китте хәзер. Шушы көннең өчкә бүленгән өлешендә дә, беренче өлешендә дә без дөнья артыннан җөгерәбез, икенче өлешендә дә ашарыбызга, эчәребезгә җитмәгән кебек, ачка үләбез кебек, өченчесе дә дөньяны югалтабыз кебек, бу дөньядан буш китәбез кебек, көне буе шушы дөнья артыннан яки буш сүз сөйлибез. Вакытыбызны бушка кичерәбез. Кайбер вакытта хәтта, Аллага шөкер, теге намаз укый торган, гыйбадәт кыла торган кардәшләребез бар. Күбесенчә күп вакытта онытылып китеп, кайбер вакыт шушы гыйбадәт урынына да дөнья килеп керә. Коръәни Кәримдә Аллаһ Тәгалә әйтә бит, дөнья нәрсә ди? Әл-малу вәл-банун. Дөнья ул мал туплау, үзеңнең нәселең белән мактану. Әл-мәлү вәл-бәнүн фитнәтүн мин хәяти дөнья. Дөнья тормышының бер фитнәсе. Фитнә ул. Син шушы теге дөнья артыннан йөгергән вакытта, әнә Аллаһ Субхана Тәгалә әйтә ди бит дөньяга, шул кудси хәдистә килә, я дөнья ди, әй дөнья, миңа хезмәт иткән кешегә син хезмәтче бул, җәелеп ят шушы кешегә. Ләкин синең артыңнан җөгергән кеше үзеңә хезмәт иттер, үзеңә табындырттыр, ди. Дөньяны беләбез, әнә кыямәт көнне килер, ди дөнья. Я Раббым, ди, ул бик матур бер шушындый сурәттә килер. Я Раббым, ди. Миңа, мине, хәзер менә кыямәт җитте, мине үзеңә иң хәерле бер хөрмәт күрсәткән, иң хәерле бер гыйбадәтләр кылган бер колыңа, иң югары дәрәҗәдәге бер колыңа бүләк ит мине, ди. Аллаһ Субхана Тәгалә әйтә, кем ала, ди. Берәү әүлияга мөрәҗәгать итә, пәйгамбәргә мөрәҗәгать итә, салихларга мөрәҗәгать итә. Юк, безгә кирәкми, ди. Пәйгамбәрләр дә, салихлар да, әүлиялар да ник кирәкми, ди Аллаһ Субхана Тәгалә әйтә. Я Раббым, без дөньяда сине күрер өчен, синең йөзеңне күрер өчен дөньядан ваз кичтек, дөньяда яшәгән вакытта да. Хәзер ахирәттә сине күрергә торган вакытта без шушы дөньяны бүләк итеп алабызмы, ди. Аллаһ Тәгаләнең шул ук хәдисендә килә. Мөхәммәд саллаллаху алейһи хәдисендә, ягъни әнә Дакаикул әхбарда сезнең белән укыдык. Дөньяда вакытта мин бу дөнья белән илгеләнмәдем. Шу анарның артына якын да килмәдем, анарга якын да килмәдем дә. Мин хәр ахирәттә, кыямәт мәйданында, я Раббым, шушы дөньяга алданаммы соң инде дияр. Пәйгамбәрләр дә, әүлиялар да, салих изге бәндәләр дә. Шуңа күрә Аллаһ Субхана Тәгалә әйтә, әнә катгый рәвештә безгә күрсәтә, акыллы бул ди. Акыллы кеше, кайбер вакытта теге андый кешене сүгәләр, вот, фанатик булган, акылдан шашкан, тегеләй иткән, болай иткән. Аллаһ Тәгалә әйтеп тора, Аллаһ Тәгалә акыллыракмы? Яки кемдер сине читтән өйрәтә торган кешеме? Бер кардәшем әйтә, быелгы хаҗда. Мин ди Коръәннәр укып утырам, тәсбихларда догалар кылам ди бер туктаусыз ди. Ха, әүлия булган дип күрсәтәләр ди башка хаҗилар кайберләре. Нишлисең көне буе һаман укыйсың? Нишлисең көне буе укыйсың? Әүлия булдыңмыни шуның кадәр дип әйтәләр ди хаҗда. Соң син нәрсә хаҗга барасың? Хаҗда Коръән укыйлар, хаҗда тәсбих кылалар, хаҗда таваф кылалар. Хаҗда шушы бер туктаусыз Алла Тәгалә каршында җылап утыралар. Бармак белән төртеп күрсәтәләр, ди. Гарьләндем дә, нишлим икән дип язып җибәргән дигән ни. СМС белән. Шундый кардәшләр бар, ди, кайбер кардәшләр. Э, көне буе кибеттә йөриләр, ди. Син анда кибеттә барыр өчен, анда барма, Таиландка бар кибеткә. Яки ана Мәскәүгә бар, анда кая баралар хәзер? Бүгенге көндә базарга, Кытайга бар. Базардан әйбер аласың килсә. Шул ук Кытай товарлары Мәккәдә дә, Мәдинәдә дә. Кытайдан китерәләр шул ук тәсбихләрне, түбәтәйләрне дә. Аллаһының рәхмәте, Аллаһ Тәгалә акыллымы адәм баласы? Кешенең хәтерен калдырмайсыңмы син, яки Аллаһ Тәгаләнең хәтерен калдырмыйсыңмы? Сайла. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтеп тора. Галәл гакили, акыллы булган бәндәгә. Акыллы булган бәндәгә. Якун ләһу. Ән якун ләһу. Акыллы булган бәндәгә тиешле буладыр ки, Сәләсү сәгатин. Өч төр өчкә бүлергә көндек, көнлек тормышын. Бер өлешен син Аллаһ Тәгаләгә мөнәҗәттә, гыйбадәттә үткәрергә тиеш. Икенче өлешен фикерләп утырырга тиеш. Үзеңне тәрбияләргә тиеш. Әдәптә, әхлакта, ягъни ансы да дини мәсьәлә белән. Ягъни ике өлеш тә син дини белән. Ике өлешең дини дингә китә синең көнлек өлешең. Бер өлеше генә ризык һәм шушы үзеңнең ашарга, эчәргә эзләү, киенү мәсьәләсен эзләү. Көннең бер өлешен генә ди. Ягъни шуның кадәр бирелмәгез дөньяга ди. Дөнья синнән дә кала, миннән дә кала, әллә кемнәрдән калган. Ануширван хәзрәтеннән дә калган. Иң әнә пәйгамбәрбез саллаллаху искә төшерә. Ануширван хәзрәтләре ул заманасында Фарисида, Персиядә бик тәртипле, бик хәерле ни була, шушы патша була. Хәтта инде әнә аны Имам Газали да яза, Абдул Каим Насыйри хәзрәтләр дә шушы үзенең язган әсәрләрендә китерә. Аны Ширван э, Газали хәзрәтләре язган әсәрдә нәрсә ди әнә э, хакимнәргә нәсихәт дигән бер китабы бар. Шушында әйтә, аны Ширван хәзрәтле бер заман авырый, авырып китә дә, хәзрәт диде, без әйтәбез инде патша. Авырып китә дә, тегеннән врачлар чакыралар, моннан врачлар чакыралар, әллә нинди табиблар килә, әллә нинди кешеләр килеп бетә, өшкерүчеләр килеп бетә, юк, терелми. Мин ди ишеттем ди, шул Ануширван әйтә. Бер җимерелгән, бер кыйгайган бер өйнең бер кечкенә генә ташын маңгайга куеп торсам, шуннан соң тереләм икән ди. Бөтен Фарси иленең дүрт ягына чапкыннарны җибәрәләр, эзлиләр. Бөтен патшалыкта эзлиләр, кыйгаеп, кыйшаеп беткән бер җимерелеп бара торган йорт эзлиләр. Әйләнеп кайталар. Әй, солтаныбыз, диләр, әй, падишаһыбыз, юк, андый йорт таба алмадык, ди. Менә терелдем, ди. Менә терелдем. Ни өчен? Минем патшалыгымда. Аллага шөкер, кыйшайган, җимерелеп бара торган, кешеләр рәнҗеп, җылап ята торган өй юк икән, ди. Ягъни шундыйны китерә, әнә хәтта Ануширваннан да дөнья калган, Фиргавеннән дә дөнья калган, Каруннан да дөнья калган. Күпме патшаларны күрдек, Наполеоннан да, башкасыннан да калган. Бездән дә калачак. Эш тә бетмәячәк. Ризык эстәү дә бетмәячәк. Татарда нәрсә диләр? Үлгәннән соң да 40 еллык эшең кала диләр. Дөньяны кочаклап булмый. Бөтен малны туплап булмый. Шуңа күрә Аллаһ Субхана Тәгалә әйтә кадси хәдистә, Галәл гакили, акыллы кешегә мөрәҗәгать итәм ди. Иннәмә ятәзәккәрү улил әлбаб. Бары тик Аллаһ Тәгаләне зикер кылалар, бары тик кемнәр? Улил әлбаб, акыллы кешеләр генә ди. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә акыллыларга мөрәҗәгать итә. Галәл гакили ан якуна ләһу тәләсу сәгатин. Өч сәгать, өч вакыт булырга тиеш көнеңдә. Сәгатун юнаҗи фиһа раббаху. Үзенең Раббынасына мөрәҗәгать итә, мөнәҗәт кыла, догалар кыла, намазларын укый, башка гыйбадәтләрен. Ва сәгатун юхасибу фиһа нәфсәһу. Тагын бер өлешендә үзен тикшерә, мөракаба кыла, йөрәген тикшерә, калебен тикшерә. Аллаһ Тәгаләдән ояламы икән, Аллаһ Тәгалә карап тора төсле иттереп, хис итеп йөри аламмы икән, буш сүз сөйләмәдемме икән, кешене рәнҗетмәдемме икән, тегеләй әйтмәдемме икән, гайбәт сөйләмәдемме икән. Вә сәгатун Ә тагын бер сәгать, ул вакытта әнә ризыгын, ашау эчемлекләрен артыннан җөгереп йөри торган бер сәгате, ягъни көннең бер өлеше. Аллаһ Субхана Тәгалә һәрберебезгә дә Аллаһ Тәгаләгә якын булуыбызны насыйп итсен. Һәрберебездән дә риза булсын, һәрберебезгә дә үзенең тиешле әҗер-савапларын насыйп итеп. Раббана атина фид дөнья хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва кина азабнар. Аллаһу акбар.